Бүгінгі, демек, біздің тема, лекция темасы ол Урал-Алтай теориясы деп атала. Урал-Алтай теориясы. Кімдеріңдір бәлкі бұл теория хақында ешіткенлер де бардыр. Кімдердің бүгін бірінші тапқыр ешті тұрғанлар да ебет. Һәм мен мұнда ненде мақсат қоям енді. Яғни, сізге көпметі дәрежеде жалған қадар шошы Урал-Алтай теориясына негізленіп, халықлар һәм тілдер арасындағы туғандыққа басым ясарға тілеймін. Нәрсесі ол теория? Теория ол бар дұрысып деген әйбір. Абсолют дұрысып. Бар теория деген әйбір. Дүниеда сіз біраз абсолют дұрысып ойынды бұла алмай. Нәрсесі ол теория? Теория ол мына шошы қараштар, еңгір арчеккендегі гипотезалар, көзалаулар деп айтқанда деген сөз. Мына шуларны бірләштірә. Һәм бүгін біз сіздің белән сөйләшеп китәрбез әйткәнемчә шушы Урал-Алтай теориясы хакында. Әкренләп алга таба мин моны ачып бетермен. Ни өчен Урал, ни өчен Алтай, ни өчен теория? Менә шушы теория ул карый инде шушы телләр туганлыгы мәсьәләсен. Урал-Алтай гомумилеге дигән бер гомумилек бар, һәм шушы гомумилек иченә керә йөзләп тел. Шушы телләр арасындагы, демәк, туганлыкны өйрәнү белән шөгыльләнә ул. Һәм әлеге теорияны иң беренче тапкыр әле 18-нче гасырда ук әйтәләр. Менә шул телләр үзара тугандаш дип инде. Һәм бу күпмедер вакытка онытыла, аннан 19-нчы, 20-нче гасырларда дип әйтәгәндә бу теорияны тагын күтәреп алалар. Бик күп фәнни хезмәтләр языла. Һәм әйтергә кирәк, моның белән күбесенчә шөгыльләнәләр көнбатыш галимнәре. Мин аларның беренчесен әйтеп тә китә алам. Менә Страленберг дигән, Шот, Видеман, Рамстед, Кастрин, Винклер, Раслянин һәм башка шушындый, демәк, Европа галимнәре. Һәм рус галимнәре арасында да булган инде бу проблемалар белән шөгыльләнүчеләр. Менә Поливанов, Баскаков, менә алар шулай ук әлеге, демәк, теория белән шөгыльләнгәннәр. Һәм әйткәнчә бу теориягә каршы төшүчеләр булганнар, мәсәлән, ничек итеп инде әйтик, анда венгр теле белән, мәсәлән, әйтик, татар теле һәм әйтик, эскимос теле үзара тугандаш булырга мөмкин. Узанна китерәсезме? Ничек тугандаш булырга мөмкин? Демәк, моңа каршы төшүчеләр дә булганнар. Һәм менә безнең көннәрдә дип әйтик инде, әлеге теорияны инде күпчелек галимнәр яклыйлар. Һәм мин бүген үземә максат итеп куярмын, менә шушы телләр арасындагы туганлыкны мин исбатларга тырышырмын. Ярыймы? Мәсәлән, удмурт, татар, әйтеп киткәнемчә, анда селькук, мәсәлән, үзбәк, санта, удыгәй, манчжур һәм менә башка телләр арасындагы туганлык мәсьәләсен була инде ул. Һәм мин әкренләп менә кайбер телдән кайбер шундый мисаллар да әйтеп барамын. Әлбәттә, монда утыручыларның күпсе тел белгечләре түгел, аның белән шөгыльләнмиләр. Менә мәсәлән, шундый фонетика өлкәсендә дип әйтгәндә, шундый исбат итә торган, демәк, күренешләрнең берсе ул мәсәлән, татар телендә бар сингармонизм законы дигән әйбер. Аны рәт гармониясы дип атыйлар. Сингармонизм. Гармонияның нәрсә икәнен беләсең инде. Үзара килешү, җайлашу. Бу сүзләрдә яки алгы рәт, яки арткы рәт сузыклары гына кулланыла дигән сүз. Гади итеп әйткәндә, сүзләрдә яки нишкә, яки калын тартыклар гына кулланыла. Мәсәлән, әйтик, укытучыларга дигән сүздә инде башлап китәбез. Шулай бит инде. Булар нинди сузыклар инде? Калын сузыклар. Шулай бит. Мәсәлән, әйтик, әтәш дигән сүздә, анда инде нинди сузыклар? Нишкә сузыклар. Менә татар теленең, демәк, үз сүзләрендә һәр вакыт үз сүзләрендә яки әйткәнемчә калын яки нишкә әйтелешле сузыклар гына кулланыла. Әгәр дә
bu закончалык сакланмаса, мәсәлән, әйтик, революция дигән сүз. Анда башкача, шулай бит. Бу шундук нәрсә дигәндә, минди татар сүзе түгел ди. Минди Европадан килеп кергән сүз ди. Яки әйтик, ул әлбәттә булырга мөмкин кайбер кушма сүзләрдә дә, берничә кушма сүздә күп түгелләр. Ул әйткәнемчә алынма сүзләрдә менә шушындый закончалык сакланмаска мөмкин әйтеп киттем инде. Һәм менә бу закончалык шулай хас башка төрки телләргә дә. Үзбәк телендә дә шулай ук, төркмән телендә дә шулай ук, казах телендә дә шулай ук. Менә бу закончалык димәк саклана. Алга табан әйтик, морфология өлкәсенә килсәк, бу инде телнең ичке төзелеше белән бәйле әйбер. Татар теле ул агглютинатив телләр рәтенә керә. Нәрсә дигән сүз агглютинатив телләр дигән. Ягъни башта сүзнең тамыры, мәсәлән, әйтик, авыл дигән сүз, сүзнең тамыры бит инде. Аңа ялгыбыз даш дигән кушымчаны авылдаш килеп чыга инде. Бу инде икенче сүз ясалды хәзер, шулай бит. Икенче сүз. Һәм соңыннан китә авылдашлар, авылдашларның, авылдашларга, ягъни әйткәнчә тамыр, сүз ясагыч кушымча, һәм аннан соң китә, димәк, башка типтагы кушымчалар ялганы инде. Сан кушымчалары, анда тартым кушымчалары һәм башкалар. Әйтик, синтаксис өлкәсенә килсәк инде, анда гадәттә телчеләр шулай дип әйтәләр инде. Була, димәк, ияртүче сүз, була ияреп килүче сүз. Татар телендә һәм төрки телләрдә, димәк, ияреп килүче сүз, ягъни иярүче сүз, ияртүче сүзнең алдында килә. Мәсәлән, яшел алма. Алма ияртүче, яшел иярүче аның алдында килә. Алма яшел дип без алай сөйләмәйбез бит, шулай бит. Менә бу шулай ук, димәк, башка төрки телләр өчен дә хас үзенчәлек. Инде шулай ук менә без әйтеп китә алабыз. Димәк, менә шушы агглютинатив телләрдә җинс категориясенең булмавы, род категориясе диләр инде. Рус телендә род категориясе бар бит инде. Анда хатын-кыз башкарамы эшне, әйтик, ират башкарамы, ул анда махсус кушымчалар ярдәмендә күрсәтелә. Төрки телләрдә андый күрсәткеч, димәк, ул юк. Һәм санны белдергән вакытта лар, ләр, нар, нәр тибындагы әйтик кушымчалар куллану. Мәсәлән, китап берлек санда, китаплар күплек санда шулай бит инде. Менә бу бик күп төрки телләрдә бар, менә бу кушымчалар. Һәм бу шулай ук, димәк, аларның шушы нәрсәсе турында сөйли инде, тугандаш телләр булуы турында сөйли. Һәм галимнәр исәпләп чыгарганнар, сүзлек составына килгәндә, әйтик, 100 ел үткәннән соң, мәсәлән, алып караганда, менә 100 ел үткәннән соң, әгәр дә телнең сүзлек составын 100% дип алсак инде, 100% дип алсак, шуның 15% нәрсә эшләгәндә үзгәрә. 15% үзгәрә. Димәк, якынча, бу әлбәттә гел шулай була дигән сүз түгел. Ягъни 85% сүзләрнең сакланып кала дип әйтик инде. Артык үзгәреш кичерми һәм 100 ел вакыт үткәннән соң да әле алар кулланышта йөриләр. Хәзер исәпләп карагыз инде. Ул 200 елга 30% була инде бит. Шулаймы? Әйтик, 300 елга 45% була. Менә шулай итеп, әйтик, 100 ел сайын ничәгә 100 еллар үткәннән соң бу теге гамәлдә практически дип әйтгәндә, русча әйткәндә, бу нинди тел була инде, башка тел була, шулай бит. Һәм тагын исәпләп чыгарганнар, 1000 елны алганнар. Бу борынгы чыганакларга таянып инде, әлбәттә. 1000 елны алганнарда, мәсәлән, менә мин сезгә әйтеп киттем бит, япон, корей телләре белән татар теле тугандаш дигән шундый фикер үткәрелә әлеге теория буенча. Ни өчен алар арасында, ягъни алар бер тамырдан килеп чыккан дип аңлатырга тырыша инде бу теория. Ни өчен алар арасында шундый зур аерма дигән сорауга галимнәр булай дип җавап бирәләр. 1000 ел вакыт үткәннән соң, әгәр дә телләр бер-берсеннән аерылып китсәләр, ягъни изоляцияләнгән хәлдә яшәсәләр, димәк,
сакланып кала фақат сүзләрнең ничә проценты гына инде? 12% гына. Ягъни 88% дип әйтгәндә сүзләрнең нәрсә эшли? 90% юкка чыга, уртак сүзләр бетә. Менә шуңа күрә, менә инде бу әлбәттә якынча исәпләп чыгарылган әйберләр борынгы таш язмаларга, эпитафик чыганакларга таянып, нендер аларны компьютерларга кертеп, ул компьютерлардан санатып, таблицалары төзеп, саннарын куеп, процентларын чыгарып эшләнгән әйбер бу. Эшләнгән әйбер. Һәм менә димәк, мин сезгә инде әлбәттә мин телнең нишкәлекләренә кирип китәргә бу бүген кирәк түгел. Һәм мин инде хәзер төгәлрәк тукталырмын. Димәк, менә бу Урал Алтай баба теле мәсьәләсенә, ягъни аны башкача булай дип әйтәләр. Менә бу телләрнең, ягъни Урал Алтай гомумиләнә кергән телләрнең башында дип әйтгәндә тора, менә мин яңа әйтеп киткән, димәк, Урал Алтай баба теле. Ягъни алар бөтенесе бер телдән килеп чыкканнар дип аңлатырга тырышалар галимнәр. Бабай. Аны башкача, менә бу терминны сезнең ишеткәнегез бар, аны башкача тагын атыйлар нәрсә дип инде? Туран теле дип. Туран теле. Татар теленең иң борынгы бабасы ул Туран теле була инде. Шуңа күрә еш кына шушы борынгы төркиләрендә кемнәр дип атаганнар инде? Тураннар дип атаганнар. Ягъни алар горурлана торган булганнар, үзләренең тураннар булу белән дип әйтгәндә. Башкортларның да бабалары, иң борынгы бабалары тураннар дип димәк аңлатыла инде. Казакларның да шулай, кыргызларның да шулай, фин-угар халыкларының да шулай. Димәк, борынгы бабалары, димәк, Туран баба теле булып чыга. Туран баба теле. Әлбәттә, аңа хас булган үзенчәлекләр дип әйтгәндә, бөтенсе өйрәнелеп бетмәгән. Бу тулысынча мөмкин дә түгелдер. Бу бит әйткәнемчә теория. Беренче чиратта менә кайчанрак яшәгән соң әлеге, димәк, Туран баба теле. Һәм галимнәр булай дип әйтәләр, якынча безнең эрага кадәр 10-нчы мең еллыкка кадәр, 10-нчы мең еллыкка кадәр дигән шундый фикер әйтелә. Тарихта җиңел инде. Безнең эрага кадәр 10-нчы мең еллыкта, 1000 ел элек, 2000 ел элек дип сөйләү әйбәт. Ләкин менә күрәсез, бу тарихта мөмкин мондый әйберләр. Һәм менә шушы, димәк, Урал Алтай Туран баба теле әкренләп, димәк, безнең эрага кадәр 6-нчы, 5-нчы мең еллыкка кадәр, ничен 6-нчы, 5-нчы мең еллык дибез инде. Моның өчен вакыт шкаласын карарга кирәк. Мәсәлән, менә сез аны бик яхшы беләсез. Менә моны булай 0 куям инде монда. Менә бу нукта аңлатачак, димәк, безнең эрага кадәр һәм безнең эрадан соң дигән фикерне. Менә. Булайга таба, әйтеп булай китә инде. Мәсәлән, безнең эрага кадәр 100-нчы ел, безнең эрага кадәр 200, безнең эрага кадәр 300 ел, нәрсәләр. Һәм монда китә инде безнең эраның 100-нчы елы. Менә безнең эраның 87-нче елында Спартак Астанасы булган. Шуннан инде, һәм киттек. Димәк, һәм шуңа күрә гадәттә әйтүләрендә безнең эрага кадәр, мәсәлән, 200-нче елларда дип аңлашылды. Димәк, башта 100 тормый инде, кай вакытта аптырып сорада бирәләр. Дөрес әйтмәдегез диләр инде. 100-нче, 200-нче еллар дигән җавапны көтәләр. Алай әйтү дөрес булмас. Димәк, менә мин әйткән вакытта безнең эрага кадәр 10-нчы мең еллыкта дип сөйләү, димәк, ул менә шушы ноктаның кайсы ягында була инде? Минус ягында була инде. Минус ягында. Һәм аннан соң китә, димәк, безнең эра. Менә шушы, димәк, безнең эрага кадәр 4-нче, 6-нчы, 5-нче мең еллыкка кадәр әлеге, димәк, борынгы Туран баба теле 2 юнәлешкә аерылып киткән дип аңлаталар бит. Шуның беренчесе ул Урал нигез теле дип атала, икенчесе атала Алтай нигез теле дип
Алтай нигез теле дип. Һәм Урал нигез теле безнең эрага кадәр димәк 3-нче 1000 еллыкка кадәр үзе тагын 2 тармакка аерылган. 2 тармакка аерылган. Мин монда күзәтү ясап кына китәм, бик эчкәрәк кермичә. Беренче тармак ул атала безнең фин-угор нигез теле дип, фин-угор нигез теле. Аны тагын башкача татарчалаштырып инде фин-угыр дип әйтүдә бар, фин-угыр. Yani фин-угырлар дип әйтү бар бит. Һәм икенче тармак ул нимә самоди нигезле, аларны тагын башкача самоидлар дип та атыйлар. Паша Россиясе вакытында инде алар самоидлар, ягъни үз-үзләрен ашаучылар дигән шушындай бер тышкы этноним белән атаганнар. Ягъни башка халыклар биргән атаманы тышкы этноним диләр инде. Башка халыклар кушкан атаманы. Менә димәк, хәзер конкретрак тукталабыз фин-угор нигез телендә. Сез инде беләсез, фин-угор нигез теле ул үзе 2 тармакка аерыла, фин тармагына һәм угор тармагына. Мәсәлән, фин телләр. Монда кемнәр керә инде? Финнар бүгендә яшиләр. Аларны башкача димәк суомилар дип та атыйлар. Суоми, финнар дип әйтү бар, синоним рәвешендә тагын суомилар дип йөртәләр финнарны. Монда керә эстоннар, эстон, Балтык буе дәүләтләрен инде сез беләсез. Самнар, менә бик еш сөйлиләр соңгы вакытта самнар турында. Булар инде шушы дөнья халыклары, шушы безнең Карелия, Финляндия якларында яшәүче халыклар, булан асрап утрауларда яшиләр алар. Алга табан Карел, безгә бик якын булган Мордва, Мари, Удмурт, Коми, әйтик анда Верб, Ижор һәм башка телләр, булар бөтенесе дә димәк фин телләре. Менә Мари теле бар бит инде. Димәк Мари теле ул ни тел була инде? Фин теле була. Удмурт теле. Менә арлар дип әйтәбез инде кай вакытта. Бу да димәк нәрсә була инде? Фин теле. Мордва теле. Димәк, бу да шулай фин теле. Икенче тармагы димәк, менә күрдегез инде, ул нинди тармак инде? Угыр яки угыр тармагы монда керә, димәк, венгр теле, ханты теле һәм манси телләре. Сибирдә яшәүче халыклар. Һәм шунысы бик кызыклы. Европада яшәүче венгрлар һәм Сибирдә яшәүче ханты-мансиларның телләре автоном өлкә сүзен округ беләсез, бит. Димәк, телләре ничек булып чыга инде? Тугандаш булып чыга. Нәрсә бәйли аларны, венгрларны? Кайчандыр тарихта бүйек Венгрия дәүләте булган дип әйтәләр инде. Ул шул, димәк, Идел Урал арасында имеш булган ул һәм менә аны өйрәнгән татар галимнәреннән мин Алфред абый үземнең укытучым инде Алфред абый Халиковны археолог, тарихчы әйтә алыр идем. Бу яктагы бик күп курганнарны өйрәнгән ул курганнар мәсәле икән беләсез. Һәм шул курганнарга таянып, ул археолог изләнүләргә таянып булай дип әйтә. Әйе, чыннан да безнең якларда димәк борынгы фин-угырлар яшәгәннәр. Алай гына түгел. Әле бу якларда яшәгән иң борынгы халыклар алар фин-угырлар. Алар хәтта төрки халыкларга караганда да борынгырак яшәгәннәр. Ягъни венгрлар, удмуртлар, мордвалар безгә караганда да борынгырак. Бу төбәктә төпләнеп яшәгәннәр дигән шундый фикерне үткәрә иде ул Алфред абый Халиков. Аның хезмәтләре бар бу мәсьәләгә багышланган. Әлбәттә, әйтик, башка, әйтик, галимнәр башка фикер әйтәләр, чөнки ул белеп торасыз инде. Фикер булгач, димәк, була антификер дә шулай, аңа капма каршы фикер дә була инде. Менә шуның кебек. Һәм менә шу аерымлану нәтиҗәсендә, димәк, венгрлар соңыннан күченеп киткәннәр кая инде? Европага. Анда Венгрия корольлеген нигезләгәннәр алар. Аның сәбәпләре булган, мин сәбәпләргә кирип тормыйм. Димәк, хантылар һәм мансылар, димәк, Сибирдә яшәп калганнар. Ләкин алар бүген дә үзара йөрүшәләр. Менә венгр галимнәре, әгәр дә әйтик, Сургут якларына, анда Нефтьюганск якларына киләләр икән, алар димәк, нәрсә дип киләләр инде? Бу халыклар безгә тугандаш дип.
төрле конференциялар үткәрәләр. Һәм хантый мансыйлар да шулай кайбарлар инде Венгриягә баралар. Чөнки алар тугандашлар. Менә бу димәк телләр булды фин-угор телләре. Алга табан инде әйтеп киткән идем, икенче зур тармак ул шушы, димәк, Урал нигез теленә кергән, ул самои нигез теле яки самоидлар дип әйтеп киттем инде. Ул үзе, димәк, шулай ике тармакка бүленә. Менә беренчесе аның атала самои телләре дип, монда керә. Сезнең ишеткәнегез бар. Ненецлар турында шулай бит инде. Энислар, Нганасан, Селькуп дигән халыклар телләр барысы бер халыклары. Менә димәк, аларның телләре самои телләре. Икенче шушы, димәк, самои телләренә карый торган юкагир, эскимос, алют телләре бар. Юкагир, эскимос, алют телләре. Эскимослар турында ишетеп беләсең инде, бит. Димәк, бу шулай нигездә Сибир халыклары, монда керә юкагир, эскимос, алют телләре. Менә бу телләрне үзара бергә кушсак, димәк, фин-угор телләрен, самои телләрен, димәк, килеп чыга Урал телләре. Шулай бит инде, Урал телләре. Татар телен әйтмәдем. Димәк, татар теле кай вакытта Урал безгә якын бит инде. Урал таулары якын. Татарларда нинди Урал телләрен беләсез дигәч, татар, башкорт дип санап китәләр. Ләкин алар бу тармакка кермиләр әлеге теория буенча. Алга табан, менә хәзер димәк, икенче зур тармак безнең теория атала бит Урал Алтай нигез теле дип инде. Икенче зур тармак ул Алтай нигез теле. Алтай нигез теле. Һәм Алтай нигез теле шулай безнең эрага кадәр, димәк, 4-нче меңеллеккә кадәр инде 3 зур тармакка аерымланып киткән. Ике тармак хакында инде мөмкин кадәр төгәлрәк әйтәбез. Өченчесе бәхәсле. Асы турында мин конкретрак тукталырмын. Беренчесе аның атала Төрки-Монгол тармагы дип. Төрки-Монгол тармагы. Икенчесе атала Тунгус-Манчжур тармагы дип. Өченчесе атала Япон-Корея тармагы дип. Димәк, әлеге теория татар телендә менә хәзер инде димәк Урал Алтай теориясе димәк татар телендә, димәк Эвенг телендә, Манчжур телендә, Корея телендә, Япон димәк телләрендә тугандаш бер тамырдан килеп чыккан телләр дип саный. Хәзер Төрки-Монгол нигез телләрен ике таркатып карыйбыз инде димәк, монда безнең беренчесе төрки телләре, сез беләсез. Кай вакытта шулай ук сорагач, нинди төрки телләрне беләсез дип, сыныклар арасында да еш була. Алар татар, гарәп, таҗик дип санап китәләр инде гадәттә. Ләкин бу шулай ук дөрес түгел. Димәк, төрки телләргә керә. Менә мин кис санау өчен берсендә әйтмичә калдырмас өчен, димәк, менә тизен әйтеп китәм. Димәк, татар, башкорт, караим, карачай-балкар. Менә игътибар итегез әле, карачай-балкар. Кабардино-Балкария яклары исезгә төште инде, Төньяк Кавказ, димәк, Балкар. Балкар этнонимы белән, менә безнең борынгы авыллар булгарлар булганнар бит инде. Нәрсә бар диләр инде? Уртаклык бар диләр. Булкар, ул димәк, елга дигән мәгънәне аңлата, имештер инде. Ар ул ир, димәк, кеше дигән мәгънәне аңлата. Ягъни елга буенда яшәүче кешеләр. Менә Казанда булак бар бит, булак. Канал. Булак. Ул шушы, димәк, бал елга дигән мәгънәне аңлаткан кайчандыр. Хәзер дә шушы мәгънәсе аның сакланып калган. Димәк, Кумма, Кырым татарлары, Нугайлар, Казак, Каракалпак. Карагызлар менә Каракалпак. Кай вакытта киену рәвешенә, кием элементын исәпкә алып та халыкларга исем атарга кушылган булганнар. Нимә аларны кайчандыр тарихта атаганнар кара бүрклеләр дип имеш. Башларына алар кара баш киеме киеп йөри торган булганнар. Шуңа мөнәсәбәтле рәвештә имештер аларны инде күршеләре атаганнар, бу внешний этноним, внешний, ягъни читтән кушылган этноним була инде. Димәк, атаганнар кемнәр дип инде Каракалпаклар дип. Ягъни кара баш киеме киеп йөрүчеләр.
Алга табан казахлар, аны әйтеп киттем инде, үзбәкләр, уйгырлар, чуашлар, төркләр, әзербайҗаннар, уруннар, гагаузлар, гагауз менә соңгы арада бик еш гагаузларны әйтеп киттеләр, телевизордан искә алалар. Кемнәр инде алар гагаузлар? Алар башкача әйткәндә Молдавиядә яшәүче төркиләр. Ягъни булай дип әйтеп булмыйдыр, ләкин кай вакытта тоталарда әйтик Молдавия татарлар. Ягъни элек бик күп төрки халыкларны бер исем белән генә татарлар дип, әзербайҗаннарны әйтик Кавказ татарлары дип аңлаша торгандыр инде, әйтик Кырымда яшәгәннәрне Кырым татарлары дип, Орта Азиядә яшәгәннәрне хәтта татарлар дип атап йөртү шундый гадәте булган бер этноним астында. Менә димәк, гагаузлар, алар христиан, алар башта әлбәттә аларның үз диннәре булган, ләкин тора-бара шушы әйтик анда башка халыклар тәэсирендә алар кабул иткәннәр инде христиан динен. Алар бүгенге көндә христиан динендә һәм алар әкренләп ассимиляциягә дучар булганнар инде. Молдованнар йогынтысына дип әйтәйин. Аларның киенү рәвешләре дә еш кына әйтик шул молдованнарны хәтерләтә. Аларның димәк телләрендә бик күп молдован сүзләре. Аннан әйтик, ләкин игътибар белән тыңлаган вакытта аларның җырлары, татар җырларын хәтерләтәләр, көйләре дип әйтик инде. Менә шушындый үзенчәлек сакланып калган гагаузларда. Ул автономияле өлкә кебек инде. Менә Молдавиядә, Молдовада автономияле өлкә булып яшәп яталар. Аларның соннары арты күп түгел, мин инде түгел генә әйтә дә алмам моны, ләкин арты күп түгел инде. Аты миллион дип карарга ярамый. Алга табан төркмәннәр, тувалар, тувинцы, туа, тафаларлар, тафалары, якутлар, хакаслар, абакан, Хакасиянең башкаласы, менә хакаслар да шушында керәләр. Без әле Казанда укыган вакытта, студент булып йөргән вакытта безнең күрше төркемдә 2 хакас студенты укыды. Бер егет белән бер кыз. Хакасидан килеп, алар татар телен, әдәбиятын, тарихын өйрәнделәр инде. Кыяфәтләре белән әлбәттә төркиләргә якын инде алар, төрки булгач шулай бит инде. Һәм телләре дә аларның шактый якын татар теленә, ләкин аерма да бик зур. Тиз аралашкан вакытта аларны гадәттәгечә инде бик аңлап җиткереп булмый. Әкренләп аралашканда инде чамаларга мөмкин. Нәрсә әйтергә телиләр, бу сүз нәрсәне аңлата? Димәк, хакаслар, шорлар, алтайлар, Алтай тау исеме генә түгел, шундый халыкта бар, алтайлар. Саларлар, Сары уйгырлар ул Кытай татарлары башкача әйткәндә. Кытайда да бит татарлар бар. Сары уйгырлар. Менә димәк, алар башкача әйткәндә бу Кытай татарлары. Сары уйгырлар. Һәм менә бу булды димәк төрки телләр. Галимнәр әйтәләр 26 төрки тел бар дип. 26 төрки тел бар дип. Әлбәттә монда димәк сонарга әйтеп китәргә мөмкин булыр иде. Бу төрки телләр инде. Ләкин тарих хәтерле бит үле телләрне, мертвый языки, үле телләрендә. Мәсәлән, борынгы болгар теле, борынгы кыпчак теле, менә шундый телләрдә булган кайчандыр. Алар инде бүген үле телләр саналалар. Һәм икенче тармагы төрки-монгол нигез теленең ул монгол телләре. Менә без моны берничә тәэсир кага алмыйбыз. Төрки халыклар белән монгол халыклар, алар бер тамырдан килеп чыкканнар. Аларның телләре дә бер тамырдан килеп чыккан. Кай вакытта без моны бик танырга да теләмибез. Берсен әйткәндә. Безнең алар белән бернинди дә уртаклык юк дигәндә, ләкин күрәсез, моны тарихчылар гына түгел, тел галимнәре дә фактик материалларга таянып расыйлар. Мәсәлән, әйтик, кара татар телендә, монгол телендә хара. Татар телендә салкын, монгол телендә салкин. Татар телендә хатын, монгол телендә катун. Татар телендә яра, татар телендә тире, монгол телендә кири. Менә шушындай, димәк, уртак сүзләр дә шактый.
Шактый. Монда нинди телләр керә инде монгол телләренә? Ул монгол бар, могол теле тагын, монгол гына түгел, могол дигән тел дә бар. Менә кайчандыр Бүйük моголлар империясы булган. Тарих шундый империяны хәтерли. Бабур турында шундый ялгышмасам шей дә бар әле, Бабур дигән. Шей савытына язып инде. Анда Бабур хан булган. Менә шушы димәк Монголия территориясенең бер өлешен, аннан Hindistanның бер өлешен үз иченә алган бүйük моголлар империясы булган. Әйткәнемчә, аларның иң көчле ханнарының берсе Бабур. Менә тикмә генә димәк, аларны моголлар дип атамаганнар, әйбәт. Алга табан кемнәр инде? Калмыклар. Калмыкларны еш кына кемнәр диләр инде? Россия монголлары диләр. Монголлар. Ләкин Россия монголлары дип әйтелгән, әйбәт. Игелдән түбәнгә, Илиста ишеткәнегез бар инде, түбәнгә таба төшсәк, димәк, шул монда калмыкларның калмыки урнашкан, әйбәт. Алга табан, димәк, бурятлар шулай ук, димәк, Россия монголлары, бурятлар. Аларда бурятларда инде әле бүген дә әйтик анда бер өлешендә шаманизм, бер өлешендә буддизм шулай дип сакланып калган. Халхаз, Дун, Сян, Дахур, Сант, Арагвы, менә бер монголлар гына түгел, әле монголларның үз иченә тагын ничә төркем керә икән. Бу булды димәк төрки-монгол нигез теле. Туңгус манчжур теле инде Алтай телләренең икенче тармагы. Монда димәк туңгус телләре керә. Эвенклар, Сагон, Нанай, Орош, Арок, Удегей дигән телләр. Манчжур телләренә керә. Манчжур, Сиби, Шижурчен дигән телләр. Һәм өченче тармакка мин махсус рәвештә бик соң тукталам инде, ул да булса әйткәнемчә Алтай нигез теленең өченче тармагы ул Япон Корея тармагы дип атала. Япон-Корея тармагы дип атала. Һәм шундый сорау куела, ни өчен әгәр дә галимнәр бу телләрне тугандаш дип исәплиләр икән, ни өчен алар арасында шундый зур аерма килеп чыккан? Бигрәк башка телләрне Япон, Корея телләре белән чагыштырып караганда. Япон теле ул аморф тел. Мин әйтеп киттем, татар теле ул агглютинатив тел. Япон, Кытай телләре алар аморф телләр. Ягъни катып калган телләр дип әйтегәндә. Катып калган телләр. Менә булган бит инде әйтик пиктографик язулар, булган идеографик язулар. Менә шушы әле димәк аларда, японнарда, Кытайларда дип әйтегәндә язу элементлары бүген дә ярым рәсемне хәтерләтәләр. Шулай бит инде. Ярым рәсемне хәтерләтәләр. Мәсәлән, әйтик, булай гына инде. Әйтик. Онда. Мәсәлән, тау дигән шундый иероглиф дип әйтегәндә анда. Мәсәлән, әйтик анда ишек һәм башкалар. Менә шушындай димәк ярым символик, ярым билгене дип әйтегәндә хәтерләтүче шундый язулар. Ничен зур аерма килеп чыккан соң? Әлбәттә бу димәк менә бу Япон, Корея телләре башка телләр белән, Урал Алтай телләренә керә торган башка телләр белән чагыштырганда, димәк борынгырак чорларда аерылып киткәннәр башка телләрдән. Аерылып киткәннәр дә күбрәк изоляцияләнгән хәлдә яшәгәннәр. Японнарны сез инде беләсез, алар нигездә 3 утрауда яшиләр.
төп эш утрауда яшиләр, ләкин бу әйтик Япония составына дип әйтегән тагын йөзләгән утраулар керә. Карта алар күзгә дә ташланмаска мөмкин. Йөзләгән. Һәм менә әйтик, әгәр дә аның Япониянең дип әйтегәндә, Япония булай гына кичкенә кебек. Аның көньягында карыган вакытта, көньягында аның джунглилар, ямь-яшел джунглилар үсеп утыра. Менә анысы да бар. Хоккайдо, Хансю һәм башкалар турында сез ишеткәнегез бар бит. Менә димәк, бу башкача әйткәндә утрау халкы. Японнар утрау халкы. Һәм алар мөмкин кадәр башка халыклар белән аралашмаска, алар белән кыз биришмәскә, безнеңчә әйткәндә инде. Менә кан бутамаска, менә шушындай максат куйганнар алар. Һәм башка илләрдән килгән дип әйтегәндә теге корабларга, анда флотларга алар үзләренең портларын ачарга тырышмаганнар. Ачарга теләмәгәннәр инде бит. Әгәр дә димәк портны ачу ул нәрсә дигән сүзендә башка илләрнең корабларын кертү, аларны димәк кабул итү, бу димәк сәүдә килешүләре төзү һәм әкренләп димәк инде төрле типтагы аралашулар китү һәм әкренләп халыкның үз менталитетын, үз геннарын югалтуы кебегрәк тыелгандыр инде аларга бит. Шуңа күрә хәзерге вакытта да ялгышмасам, Япониянең төп халкы бер 99% аның японнар. Кулана китерәсезме? Дөньяда башка андый дәүләт юк. Ягъни 99%-ын бер генә әйтик, милләт бер генә халык тәшкил иткән дип әйтегән. Алып карыйсың, әйтик бер дәүләтне, мәсәлән, әйтик, анда Шведада яши, анда Финнада яши, анда әйтик башкасы да яши, шулай бит инде. Яки Америка Кушма Штатларын алып карый, анда нинди генә халыклар юк. Алар бөтенсе Америка гражданнары, шулай бит инде. Ләкин әйтик, анда ешкына була дип әйтәләр теге. Кытай чыгышлы Америка гражданины, шулай бит инде. Анда әйтик немец чыгышлы дип әйтегәндә Америка, яки әйтик Африка чыгышлы, афроамериканец дигән ишеткәнегез бар сезнең, бит. Менә димәк, анда кемнәр генә юк. Япониядә алай түгел. Димәк, менә аларның телләре дә ни өчен, әйтик, менә безнекеннән башка, әйтик, шушы башка калган 100 телдән дип әйтегәндә ни өчен аерылып тора? Менә бу. Димәк, шушы изоляцияләнеп яшәүнең сәбәбе дип күрсәтергә тырышалар. Әгәр дә 99, мин әйтеп бетермәдем фикеремне, 99% японнар булса, аның шул ничәдер проценты ансы кореялылар. Yani күрәмсең инде барыбер Кореядан ерак түгел бит инде Япония. Алар барыбер әле күпмедер Кореяларны кабул иткәннәр. Анда Кореялар яши. Һәм Кореялар үзләре дә алар изоляцияләнгән хәлдә яши торган халыклар. Менә игътибар итсәгез бүгін дә нәкъшлар бар Төньяк Корея, бар Көньяк Корея, шулай бит инде. Әле аның Төньяк Кореясы бүген дә изоляцияләнгән хәлдә яши, шулай бит инде. Ябык дәүләт дип. Менә шушындай, димәк, әйберләр алар нашул күрәмсең инде менталитетны, телне, аннан мәдәниятне, тарихны дип әйтегәндә, менә бер типтарак саклауга, яшәтүгә, димәк, ярдәм иткәннәр. Һәм менә хәзерге вакытта бит инде дөньяда 7 миллиард чамасы халык яши. 7 миллиард чамасы халык яши. Һәм бу әлбәттә телләр саны Урал Алтай телләре белән генә бетми бит инде, шулай бит. Әле шуңа белән алимнар дөньяда 2500-дән алып 5000-гә кадәр тел бар дип әйтәләр. Менә шуларның арасында дип әйтегәндә иң мөһим телләрнең берсе ул нинди тел инде? Татар теле. Менә 26 төрки тел бар дидем бит инде. Менә без аны шулай гына да тикшереп карый алабыз. Димәк, булай дип әйтәләр гадәттә. Димәк, татар телен белгән кеше
башка төрки халыклар белән нәсәш яла инде, аралаша ала. Менә шундый әйтем дә бар бит инде, татарга тылмаш кирәкми дигән. Ул әллә каян килеп чыкмаган, чөнки илгәре чорларда дип әйтик инде, татарларны әйтик, Орта Азия якларына, анда Һиндстан якларына барган вакытта да хәтта кемнәр итеп ала торган булганнар инде? Переводчик, тылмаш итеп ала торган булганнар. Ягъни элек-электән үк безнең халыкка димәк телне, тарихны өйрәнү ул хас булган инде. Хас булган. Һәм шулай ук менә бу мин санап киткән димәк телләрдән тыш дөньяда иң таралган телләргә Кытай теле керә инде, моны беләсез. Моны да әйтеп китәргә тиешмен мин. Дөньяда әйтик 1 миллиардтан артык халык димәк Кытай телендә аралаша. Сез әйтерсез, юк, алай түгел. Инглиз теле киң тараш алган бит дип. Ләкин монда сүз бара, миңа калса, бу халыклар кемнәр әйтик нинди телне үз ана телләре дип исәплиләр. Димәк Кытайлар бу яктан Кытай телен үз ана телләре дип исәпләүләре ягыннан, димәк дөньядагы башка барлык халыкларны димәк үтеп китәләр. Алга табан икенче урында тора дип әйтегәндә, ул инглиз теле. 400 миллион чамасы кеше инглиз телен үзенең туган теле дип исәпләп саныйлар. Һәм алга табан, әлбәттә, инглиз теле ул бөтен дөнья аралашу теле. Моны да мин әйтеп китәргә тиешмен. Бу яктан караганда ул Кытай телендә үтеп китә. Бөтен дөнья аралашу теле буларак дип әйтегәндә. Хинди һәм урду телләре бар. Иң киң таралган телләр, димәк, ул 300 миллион чамасы. Испан теле 280 миллион. Менә испан телендә бит инде, димәк, Испаниядә генә аралашма бар. Менә Мексика бар. Мексика, Американың көньягында, Мексика дәүләте. Мексиканың димәк төп теле ул нинди тел? Испан теле. Испан телендә алар аралашалар. Алар исәбенә димәк испан телендә сөйләшүчеләр саны арта. Рус теле 220 миллион чамасы кеше аралаша рус телендә дип исәплиләр инде. Бөтен Россиядә хәзерге вакытта 140 миллионлап чамасы кеше бар диләр инде бит. Рус телен димәк телендә аралаша дип карыйлар 200 миллион чамасы. 200 миллион, кайбер чыганакларда 220 миллион дигән фикердә әйтелә. Бенгал теле 160 миллион, Индонезия шулай 160 миллион, гарәп теле 200 миллион чамасы кеше аралаша диләр. Төрле саннарны минем күргәнем бар, әлбәттә. 160 миллион дигәнендә 200 миллион дигәнендә 230 миллион дигәнендә монда инде менә гарәп теле укытучылары бик көчле утыралар. Алар бу мәсьәләдә миңа караганда гарәп теле мәсьәләсендә инде сезгә төгәлрәк саннарны әйтә алырлар. Португал теле шулай 140 миллион чамасы. Японнар турында әйтеп киттем менә. 120 миллион чамасы. Немец 100 миллион чамасы. Француз 95 миллион чамасы. Димәк, менә шушы, димәк, 12 тел, менә мин әйтеп киткән 12 тел, димәк, дөньяда иң киң таралыш алган, димәк, телләр рәтенә керәләр. Һәм әйткәнемчә, аларның бер өлеше кулланыла, димәк, Европада, бер өлеше кулланыла, төп дип әйтегәндә, ул Америка материкларында, кайбер әйтик, утрауларда кулланыла торган телләр бар. Мәсәлән, Кубада испан теле шулай. Анда Куба. Куба теле дигән теле дип әйтәсем килә инде. Менә Португал теле шулай. Бу нәрсәгә бәйле шулай килеп чыккан инде? Ягъни үз чорында колонияләр яулап алган вакытта, менә колония яулап алганнар инде. Анда иң беренче булып төшкән, димәк, поп төшкән. Солдат төшкән, поп төшкән, дип әйтәйин, колонияләрне яулап алган вакытта. Һәм алар шундук, димәк, бу колонияне нинди булса бер дәүләтнең милке дип игълан итә торган булганнар инде. Мәсәлән, Кубага килеп төшкәннәр дә бу Испан җире. Американы ачканнар да бер өлеше бу Англия җире, бер өлеше әйтик француз, Канаданың Квебек ишеткәнегез бар. Ул инде Франциягә кар. Менә шулай итеп, димәк, менә шуңа күрә дигән әйтик, әлеге телләр чагыштырмача нәрсә эшләгәннәр, киң таралыш алганнар. Һәм шушы киң тараш алган телләр белән берлектә бар, әлбәттә,
бик киң тараш ала алмаган дип әйтәйин кичкенә телләрдә. Мәсәлән, әйтик, абазин теле 20 мең чамасы, агул теле дигән тел бар шундай. Анда инде 8 мең, рутул 7 мең, сахур 6 мең, саам менә әйтеп киттем 2 мең чамасы, селкуп 4 мең чамасы, юкагир 800 кеше һәм башкалар. Тагын әйтеп китәргә телим, менә әйтик, телләр саны ул тотыраклы түгел. Ягъни даими үзгәреп тора инде. Менә димәк, ул кайбер телләр, мәсәлән, инглиз теленең аралашу шикләре артканнан арта барса, әйтик, дөнья халыкларының, анда кайбер Африка халыкларының джунглиларда яши торган, утрауларда яши торган әйтик, кабила телләренең әлбәттә күләме нәрсә инде кимүгә табан бара. Кимүгә табан бара. Һәм монда шулай ук, димәк, төрки телләр мәсьәләсендә дә бик мактанырлык дип әйтгәндә урын юк. Чөнки әйтик, төрки телләрдә аралашучы, миңа калса инде, димәк, халыклар саны да нәрсә бара инде әкренләп кимүгә табан бара. Кимүгә табан бара. Шул исәптән татар теленең, димәк, инде аралашу теле буларак кызганычка каршы, әйтик, шулай шикләре нәрсә инде тарая бара, шулай бит инде тарая бара. Бу әлбәттә иҗтимагый ихтыяҗ белән бәйле. Кешегә нинди телне өйрәнәсең дип сорасак, ул нәрсә дип җавап бирәчәк инде? Миңа тормыш көтәр өчен файдасы тия торган телне. Ягъни иҗтимагый ихтыяҗ белән бәйле булган. Чыктың, әйтик, кибеткә татар теле, чыктың, кирдең, анда элемтә бүлегенә, анда татар теле, әйтик, радионы ачып куйдың, әйтик, каналда татар теле сөйләп тора, әйтик, телевидение ачтың, 5 каналда анда татар тапшырулары, ул вакытта аңларга була. Менә, димәк, шуңа күрә, әлбәттә, без инде телчеләр бу өлкәдә эшләргә тиеш. Теге моның белән килешергә тиеш түгел инде, әлбәттә, әйтик, татар телендә аралашу саны кими дип ахлак күтәрергә тиеш түгел. Бу, димәк, менә төрле чаралар үткәрергә, әйтик, аның статусын арттырырга, әйтик, төрле конференциялар үткәрергә, һәм башкалар. Төрле анда үзебезнең галимнәрнең дип әйтгәндә, сәнгать эшлекләренең, димәк, абруйларын күтәрергә, шулай үзебезнең мәдәниятебезне өйрәнергә тиеш. Әлбәттә, бер яклы гына түгел. Шул вакытта без башка халыкларның да телләрен белергә тиеш инде, шулай бит. Аларның тарихларын өйрәнергә тиеш. Толерантлык дигән әйбер бар бит инде. Үзенең телен хөрмәт итмәгән кеше, ул башка халыкларның да телен хөрмәт итмәй. Менә без аны теләбезме, ул шулай килеп чыга. Әгәр дә без үзебезнең тарихыбызны, димәк, хөрмәт итмәйбез икән, белмибез икән, без әлбәттә башка халыкларның тарихларын өйрәнмәячәкбез, аны кирәккә санамаячакбыз. Дөньяда башка, әйтик, халыклар белән бәйләнештә булмаган халыклар, кайдыр космостан килгән дип әйтгәндә, башка телләр белән бәйләнештә булмаган телләр юк. Без бу шушы җир дигән, әйтик, кичкенә планетада бергә яшәргә дип әйтгәндә, анда ушар ителгәнбез икән Аллаһ Тәгалә тарафыннан. Димәк, без бер-беребезне хөрмәт итеп, телләрне өйрәнеп, саклап, мөмкинлекләр тудырып дип әйтгәндә, менә шулай, димәк, инде самоидентификация дигән әйбер бар. Ягъни, менә үзеңнең мөмкинлекләрен нәрсәшәтү инде реальләштерү, шулай тормышка ашыру. Менә шуңа күрә, әйтик, татар теле икән, татар теле, башкорт теле икән, башкорт теле, менә чуваш теле икән, чуваш теле, рус теле икән, рус теле. Чөнки һәр халыкка салынган шундый программа. Ул аны, менә шушы программаны тормышка ашырырга тырыша. Телен сакларга, гадәтләрен сакларга, шулай бит инде. Һәм инде әлбәттә шушында миңа калса төп дип әйтгәндә, рольләрнең берсен уйный ул әлбәттә дин. Шулай бит, диндә. Димәк, менә шу әйтеп киттем бит әле, халыкның йөзен дип әйтгәндә, саклауда төп рольләрнең берсен уйный әлбәттә ул дин. Менә еш кына шулай әйтик, бу әйберне мин уйлап чыгармаган, ул тормышның үзе тарафыннан дип әйтгәндә исбат ителә.
Ярый, минем димәк әйтергә теләгән төп фикерләрем шушылар иде. Сездә әгәр дә сораулар булса, инде рәхим итегез. Мин махсус рәвештә шундый фикер алышу өчен вакытта калдырдым. Соратмакчы булган. Менә без хаҗда булдык әйме? Уйгырлар безгә ачык татарча шикелле сөйләшкән шикелле. Шуның турында сорау бирмәкче булган. Менә уйгырларга ничегрәк карыйсыз? Менә мин аны күпмедер дәрәҗәдә әйтеп тә киттем инде. Еш кына менә татарларны бутыйлар, уйгырлар белән, бутыйлар, нугайлар белән. Менә без армиядә хезмәт иткән вакытта, бәлки сезнең менә шундый хәл булгандыр инде. Үзбәкләр, анда казаклар еш кына безгә нугай дип дәшәләр иде. Нугай. Татарин, анда нугай дигәндә. Менә шуңа күрә мин ул вакытта уйлыйдым, нигә алай дип дәшәләр микән булар дип. Әле мин вакытта белдем дә нугайлар кемнәр ул? Мин туганда вакыт телбеге шул тумаган инде. Әле мин вакытта ишеткәнем дә юк иде. Һәм соңыннан кайткач, шушы инде тарихны өйрәнә башлагач, телне өйрәнә башлагач, әдәбиятны өйрәнә башлагач, менә бабай әйтмешли, мин менә шул вакытта төшендем. Кемнәр алар нугайлар, кемнәр алар уйгырлар, кемнәр алар татарлар? Аның төп дип әйтгәндә сәбәбе, төп сәбәбе ул менә безнең бер тамырдан килеп чыккан булуыбыз белән бәйле. Бер тамырдан. Шуңа күрә без нигездә бер халык. Ләкин менә шундай әйткәнемчә билгеле бер аермалыкларны саклаган хәлдә дип әйтгәндә бит. Мәсәлән, безнең кием рәвешебез азмы-күпме аерылырга мөмкин алардан шулай бит инде. Безнең ашаган ризыкларыбыз күпмедер аерылырга мөмкин. Мәсәлән, бишбармак. Татарлар бишбармакны бишермиләр, шулай бит инде. Анда, мәсәлән, казакларда бишбармак. Шулай бит инде. Менә димәк, кемнәдер пылау, кемнәдер тагын нәрсә. Яки безнең җырларыбыз күпмедер дәрәҗәдә аерылган булырга мөмкин, шулай бит. Милли. Ләкин кабатлап әйтәм, буларның бөтенесенең дә димәк тамырлары бер. Менә шушыны белгән хәлдә без инде димәк менә шушы элемтәләрне берсәшәргә тиеш, сакларга тырышырга тиеш. Түгел анда аңлаша торгандыр инде. Мендер капыл-капыл итеп чыгарга тиеш түгел ясалма рәвештә. Бигрәк тә менә берләшергә мин менә бу хәтта бүгенге лекцияне әйтә алыр идем, телләр туганлыгы ул халыклар туганлыгы дип. Мин инде аны фәнни булсын өчен генә Урал-Алтай теориясе дип атадым. Телләр туганлыгы ул халыклар туганлыгы. Ягъни без туярга тиеш. Башкорт ул безнең иң якын туганыбыз. Кыргыз ул безнең иң якын туганыбыз. Нугай ул безнең иң якын туганыбыз. Уйгыр ул безнең иң якын туганыбыз. Инде сез беләсез, якын туганга мөнәсәбәт нинди булырга тиеш? Түгел. Аны тиену рәвешебезнекеннән аерыла бит. Ул икенче төрле ризыклар ашый. Алар көйләре башкачарак бугай. Менә андый әйбер булырга тиеш түгел бездә. Шулай бит, кемнеңдер анда күзе кыса, кемнеңдер тагын нәрсә, буе кыска, андый мөнәсәбәт булырга тиеш түгел. Киресенчә, менә бүгенге дөнья масштабларында дип әйтгәндә, без менә шу берләшеп, бергә аралашып яшәп дип әйтгәндә, инде алга табан үсә алабыз. Шул юлы белән генә. Түгел инде капма-каршылыкларга кирип. Һәм бу әлбәттә моңа шулай ярдәм итәргә тиеш, мин кабатлап әйтеп киттем, дин мәсьәләсе дә шулай. Ул безне берләштерүче төп дип әйтгәндә факторларның берсе дин дидем. Чөнки дин тоткан кеше, минем уйлавымча, сез килешерсез, аның димәк фикерләү дәрәҗәсе дә башкаларныкы белән чагыштырганда ул күпкә аягырак фикерле дип әйтәсем килә инде минем. Дөресрәк фикерле, аның юнәлеше дөрес. Ул кайда ак, кайда кара, аларны ул төгәлрәк тыйымлый һәм аера белә. Кайда ялган, кайда дөрес, ул аларны тизрәк эләктереп ала белә. Менә шуңа күрә без теге факторны кушсак, бу факторны кушсак, тел, дин һәм башка факторларны кушсак, ул инде әлбәттә безнең өчен зур бер
стимуллаша, шулай бит? Стимуллаша. Мин менә гадәттә, әгәр дә нәрсә әйтергә тим. Башка якларга барып чыгасы икән, әйтик, Башкортстанга, мәсәлән, анда Кавказ якларына, чит илләргә керергә тырышыгыз. Монда яшьләр дә бар. Әле башкаларга да соң түгел. Керергә тырышыгыз этнографик музейларга. Этнографик музейларда анда халыкның бөтен үткәне чагылыш таба. Менә алар, әйтик, нинди йортларда яшәгәннәр, әйтик, нинди ризыклар ашаганнар, аларда нинди йолалар булган, бөтенесе. Менә кердең, шунда ярты сәгать эчендә бу халык турында әйтик, шул кадәр күп информация алып чыгарга мөмкин. Үз күзең белән күргән, үз колагың белән ишеткән әйберләр ул күпкә объектив һәм күбрәк истә кала. Түгел анда кемнедер ашагына ишетеп, яки интернеттан әйтик, кемнедер анда тапшырган теге информацияләрне кабул итеп алып кына, бу шулай икән бит, каралы, бу чыннан бу шулай микәнме дип теге аптырап калырга түгел, үз күзең белән, димәк, күрергә тырышырга кирәк мондай әйберләрне. Siz Japonlarını söylədiniz, Meksikalarını söylədiniz. Әмінә халықлар арасында бір тапқырда хуннар деп әйтмәдіңіз. Бейік аттила хуннарының наследнигі деп әйтілә бетінде. Хуннар қоян келген, біздің халыққа не қатнашы бар? Мұнда біләсіңі, мен түрки тілләргә әлбәттә ішкәррәк тә кіріп болар еді. Мен күбрәк қолашарға тырыштым. Түрки тілләрне ғадәттә 2 төркемгә айырып өйрәнәләр. Бар көнбатыш хун тармағы, бар көнчыгыш хун тармағы. Менә күрәсезме? Монда без таныйбыз. Гуннарның безнең борынгы бабаларыбыз булуын без таныйбыз. Ансы сүз дә юк. Сүз дә юк. Мин башта әйтеп куйдым, дөньяда менә кичә бүген генә барлыкка килгән халыклар юк. Шулай бит инде. Безнең менә шкаланда ясап күрсәттем шуңа күрә. Телләр өлкәсендәге үзгәрешләр турында да әйтеп киттем. Ул әлбәттә 1000 ел эчендә тел өлкәсендә генә түгел, ассимиляция, диссимиляция өлкәсендә төрле кабиләләр, урыглар кушылып, айрымланып, әллә нинди халыклар, милләтләр барлыкка килгән. Менә сезнең ишеткәнегез бардыр, халыкларның бөек күчеше турында. Аны процесс великого переселения народов дип атыйлар инде. Менә бу тарих белән бәйле әйберләр. Моңа әгәр дә карасагыз, Урал таулары. Көньяктан көньякка таба шәмилен ярыймы? Монда әйтик Каспий диңгезе шулай бит. Шарт рәвештә генә. Менә шушы гуннар, алар битендә көнчыгыштан күченеп килгән дип аңлата рәсми тарихларны. Көнчыгыштан күченеп килгәннәр. Алар составында әйтик күп төрле кабиләләр булганнар. Алар инде каберләре бүген юкка чыккан, бөтенләй без аларның кемнәр икәнен дә белмибез. Ул күчеш 2 юнәлештә барган. Димәк, беренчесе, менә хәзерге вакытта Азиядә төрки халыклары яши бит инде. Шулай бит инде, кыргызлар, казаклар анда. Менә димәк, алар димәк, шушы күчеш вакытында дип әйтегендә бердән яшәп калганнар инде, төпләнеп калганнар дип аңлатыла. Мен баягына әйтеп китәм инде бу территорияны. Аны алай гына да түгел. Менә Төркия бар бит инде. Төркия, хәзерге Төркия дәүләте. Димәк, шушы әкренләп алар шушы төбәккә үтеп кергәннәр. Икенче юнәлеш аны киткән тагы да арырак, шулай бит инде. Бу төп юнәлеше дип әйтегендә. Һәм ул, сез беләсез, тарихтан гуннар кая кадәр барып җиткәннәр? Римга кадәр барып җиткәннәр һәм Рим императорына алар хәтта контрибуция түләткәннәр. Сез беләсез аны тарихтан. Римлылар, алар шундый шарт куйганнар. Әгәр дә сез, факт дип әйтегендә, факт. Үз шәһәрегезне, мен сезгә аңлаешлы телдә әйтәм. Үз шәһәрегезне ялым түләү бәрабәренә саклап кала алсагыз, рәхим итегез. Һәм тегеләр, димәк, үз шәһәрләрен дошманнан сатып алганнар шул килеп чыга инде. Ягъни алар бу шәһәрне туздырмаячаклар, җимермәячәкләр. Алар түләгән сумманы, димәк, түләп, яңадан, димәк, булар яшәгәннәр инде кире барылып киткәннәр. Шулай дип аңлатыла. Мин моны образ рәвештә генә, ярым образ рәвештә генә аңлатып киттем инде. Менә, димәк, шул.
Һәм әлбәттә, сәйтәс хәзер бит анда төрки халыкларын изләре юк дип үзәк Европада инде, бит. Әлбәттә. Ул менә күчеш бер генә якулармаган. Ягъни халыклар көнчыгыштан гына күчмәгәннәр. Күчеш дигән аларга капма-каршы юнәлештә дә барган борынгы герман кабиләләре. Аңлашыламы? Менә шушы борынгы герман кабиләләре белән димәк, көнчыгыштан килә торган дип әйтгәндә төрки гун кабиләләре шушы Европаның үзәк өлешендә димәк кушылып, ирмә кебек дип әйтгәндә, соңыннан әллә нинди менә шундый процесслар булып үткән. Моңарчы булган кабиләләр ирип ассимиляцияләнеп юкка чыкканнар, яңа кабиләләр барлыкка килгән, кушылып дип әйтгәндә. Мәсәлән, германнар белән төркиләр кушылып. Моңарчы диңгез буенда яшәгән, балык тоткан, балык ашаган дип әйтгәндә. Ару кабиләләр хәзер материкның ички районнарында яши башлаганнар. Сазыклар, урманнар арасында дип әйтгәндә. Моңарчы кайдар ички материкта яшәгәннәре барып чыкканнар диңгез, океан буйларына, анда диңгезчелек белән шөгыльләнә башлаганнар. Менә шулай минем әйтергә теләгән фикерем шул. Әгәр дә шушы халыкларның бөек күчеше дигән әйбер булмаса, хәзер менә җирнең дип әйтгәндә, халыклар, милләтләр картасы дип әйтгәндә, йөзе ул бөтенләй башка төрле булыр иде. Менә шуңа күрә дә рун әлифбасы турында сез ишетеп беләсез. Рун әлифбасы булган безнең бабаларыбызга караган иң борынгы әлифбаларның берсе. Рун әлифбасы белән язылган ташлар, табылалар, димәк, Архон Енисей буйларында да. Алар табылалар, димәк, Скандинавиядә дә. Алар табылалар каядыр әйтик, анда Дунай буйларында да. Алар табылалар Урта Азиядә. Бу нәрсә турында сөйли? Күчеш турында. Менә шушы күчеш турында алар димәк, рун ул скандинав сүзе дип әйтәләр инде, рун серле дигән мәгънәне аңлата. Ничек итеп менә бу димәк, рун язулары алар өстән аска табан язылганнар. Шунысы кызыклы. Уңнан сулга тул, сулдан уңга тул нәрсәләр. Димәк, ни өчен әле тегендә әйтик, борынгы анда скандинав рун язмалары бар, нишен герман язмалары бар, нишен әйтик, төрки рун язмалары бар, нишен тагын башкалар, Монголиядә дә бар, Архон Енисей буйларында әйтеп киттем. Бу, димәк, менә шушы халыкларның бөек күчеше булуы турында сөйли торган факт. Менә хәзер шуңа күрә әйтәм, син инде табып кара, эзләп кара, димәк, менә шушындай әйтик. Менә шушы бунларның дип әйтгәндә мираслары кемгә генә карый? Аңлашыламы? Ул без булай дип әйтсәк, бунларның мираслары бер татарларга гына карый дип без аны әйтә алмыйм инде. Юк, әлбәттә. Ягъни ул вакытта мин менә сезнең соравыгызга җавап биргән вакытта төрки дигән сүзне бик әйтергә дә тырышмадым. Төрки дигән термин ул атама, этноним, ул чагыштырмача соңрак барлыкка килгән. Гомум атама буларак карага ярамый аны. Әле аның без бит менә татарлар дип әйтәбез бит инде. Татарлар дип әйтәбез. Татар атамасы да. Бу мәсьәлә үзе аерым бер игътибарны сорый торган мәсьәлә. Татар атамасы да ул бит әле кайчан гына дип әйтгәндә менә безнең халыкка карап та кулланыла башлаган. Берәүләр әйтеп үзләрен анда Казан татарлар дип атаганнар, берәүләр әйтик анда булгарлар дип йөрткәннәр, өченчеләр йөрткәннәр, димәк, анда мөселманнар дип. Шәбет инде. Менә төрлечә, ягъни атап йөртүчеләр булганнар. Соңыннан ул атама буларак, ягъни бөтен татарларга карата кулланыла башлаган. Ничек килеп чыккан әлеге процесс, ничек менә шундый атама кулланыла башлаганым булса, инде әйткәнемчә, үзе бер атна туктамыйча сөйләп торуны таләп итә торган мәсьәлә. Бер сорау бар. Бу Урал-Алтай теориясе белән кешенең генетика арасында бәйләнешме, бармы, юкмы? Мин сезнең соравыгызга булай
аңлайшылырак рәвештә җавап бирсәм, миңа калса яхшырак булыр. Кеше мин менә кеше дөньяга туа бит инде. Кеше дөньяга туган вакытта аңа билгеле бер дәрәҗәдә шундый менә генетика дип әйтеп киттегез инде. Билгеле бер геннар салынган. Ул билгеле бер шул халыкка караган дип әйтегәндә ризыклар белән туйнырга тиеш. Ул шул халыкка караган дип әйтегәндә милли киемнәр кияргә тиеш, милли көйләр тыңларга тиеш, шул халыкка караган телдә аралашырга тиеш. Аңлашылабы? Туганда аңа билгеле бер менә компьютерга дип әйтегәндә теге менә информация салына бит инде. Менә аңа шундый информация салынган кешегә. Әгәр дә без, мәсәлән, татар ашлары ашамыйча башка, мәсәлән, анда Кавказ халыклары кухнясын кулланып яшәсәк, татар телендә аралашмыйча, анда грузин телендә аралашсак, мәсәлән, анда татар милли киемнәре кимичә, хәзер милли киемнәр кию дигән әйбер ул бик юк инде. Мәсәлән, анда булай дип әйтегәндә, анда башка халыкларның киемнәрен кисәк, мәсәлән, анда мексиканнар киеме киеп йөрсә дип әйтегәндә. Анда һин җырлары җырласак, бу дип әйтәләр инде, менә компьютерга вирус үтеп кергән кебек, кешене эчтән нәрсә шата башлый инде, җимерә башлый. Монда да нәкъ шулай. Ул ген, менә телләр өлкәсендә дә гореф гадәт, мәдәният, менталитет, башкача әйткәндә гомумләштереп әйтәм, менталитет ул безгә ата-бабаларыбыздан тапшырыла килә торган әйбер. Һәм без аны менә сакларга тырышырга тиеш. Ул бөтен өлкәдә чагыш табачак. Ул безнең, димәк, сәламәтлегебезгә дә бәйле андый әйбер. Чөнки минем үземнең ишеткәнем бар. Әле бер көннәрдә трамвайда кайтып барам, анда сөйләшеп кайтып киләләр инде. Кемдер сөйли, сез күбрәк бәрәңге ашарга тырышабыз ди. Банан турында сүз чыкты да инде. Тегесе тәни гына дип әйтәсең ди. Чөнки ул бәрәңге безнең аларда үсә ул ди. Гомергә ди безнең әти-бабаларыбыз бәрәңге ашап яшәгәннәр, ачык вакытта да кәҗәм ашап исән калганнар ди. Банан бит ул безнең милли ризыгыбыз түгел, милли ашыбыз түгел. Без кай вакытта бананда витамин күп тегеләй булай дибез. Әлбәттә, әле әйткәндә бер ашаганда шулайдыр. Ләкин мин әйтергә теләгән фикерне аңладыгыз инде. Менә шул, димәк, бәрәңге, татар теле, тегесе, бусы, татар җырлары, татар шигырьләре, бөтенесе. Ул, димәк, безнең менә шул геннарны саклый торган, исән сау дип әйтегәндә, яшәтә торган, шундый билгеләр дип әйтегәндә. Һәм әлбәттә, менә карагыз. Һәм дин мәсьәләсендә шулай дип әйтергән мен. Дин мәсьәләсендә дә шулай. Мәсәлән, менә сез, шул кадәр, менә ислам диненә бирелгәнсез, аңа ышанасыз, сез аннан башка үз тормышыгызны күз алдына китерә алмыйсыз. Шулай бит инде. Ул менә киресенчә булаган менә хәзер. Ничек уйлыйсыз? Киресенчә булаган? Киресенчә булган очракта нәрсә булачак? Саны бик яхшы беләсез. Шулай бит инде. Менә башка мәсьәләдә дә шулай. Димәк, сез шушы юлны сайлап алгансыз икән, сез шушы юлдан, димәк, ара кадәр барырга тиеш. Тел мәсьәләсендә дә шулай. Димәк, безнең бабаларыбызның теле татар теле булган икән, димәк, без шул бишектә ятканда беренче тапкыр, димәк, әннә дигән сүзне әйткәнбез икән. Димәк, безнең балаларыбызны да менә шул юнәлештә тәрбияләргә мөмкин кадәр тырышырга тиеш. Алай гына түгел. Без алар өчен җаваплы, әле без оныкларыбыз өчен дә җаваплы. Әгәр дә без аларны күрмәгән очракта да безнең балалар менә шундый булырга тиеш. Безнең бабай шундый иде, менә мин шундый, һәм мин сезгә карата шундый булачакмын дип, менә шундый, димәк, юнәлештә барырга тиеш. Кабатлап әйтәм, барлык өлкәләрдә дә, тел мәсьәләсендә дә, дин мәсьәләсендә дә, милли ирклар мәсьәләсендә дә, һәм башкалар мәсьәләсендә дә.
Шул. Рәхмәт. Ярый, игътибарыгыз өчен рәхмәт. Сорауларым булса,